Adımlarına devam etебез. Bu yıl ahırına kadar Devlet Soветы itlerge kogılışlı яңа закон kabul iterge mümkün. Ул фатир, йорт, шәхси хуҗалыкларда булган барлык itlerge de чип беркетүне күздә тота. Кичкенә флешка кебек тимер кисәген аның тиресе астына кертәчәкләр. Хуҗасы кем? Аңа шушындый электрон мәгълүмат тутырылган була. Мондый кануннар күршеләребез Киров, Чувашия, Мариэлда бар икән инде. Шулай ук Мәскәүдә, Мурманск өлкәсе, Бурятиядә кабул ителгән. Бу карар аларда да юктан гына кертелми. Ил төбәкләре 2019 елдан хайваннарга карата гуманлы мөнәсәбәт хакындагы федераль закон кабул ителеп, хуҗасыз итләрне атуны туктаткач килеп чыккан зур проблеманы хәл итәргә тырыша. Атарга ярамый, атмасаң кеше ашыйлар. Bütün проблеманың башын белгечләр кешенең җавапсызлыгында күрә. Янәсе küçük алаларда туйгач кирәге беткәч чыгарып ташлыйлар. Чип исә социаль җаваплылык индикаторы булачак. Самасыр бистәсендәге фаҗиганы искә алсак та, Жанна Хөсәенова этләр талап үтерде. Этләр бар, хуҗасы юк, шуңа җавап тотучы да юк дигәндәй, әлеге мәсьәләгә төрле карашларны Инзилә Хөсәенова өйрәнде. Бүгінгі репортаж геройлары кішілер түгіл дүрт аяқлылар. Оның бірсі қышқы салқында да, жайғы шилледе де урамда бәйде тұрып шыныққан ауыл еті Барбос, икенчесі шәһәрдә жылы фатирда яшәп, құлғағына ияләшкән Гудвин. Тұқымнары да, зурлыклары да, яшәү шартлары да түрлі. Тиздән икісінің дә тәніне махсус чип кертергә мөмкиннәр. 1 гыйнвардан Татарстанда һәритне мәҗбүри исәпкә ала башларга җыеналар. Чип инә эчендә диге хәтлегенә без аны муенына кадыйбыз. Чип шуның муенында кала. Эт тиресенә кертелгән чипның үз номеры бар. Аңа мәгълүмат беркетелгән, ул бердән федераль базага тупланып бара. Димәк, чипы булган очракта урамга чыгарып җибәрелгән яки ташланган һәр дүрт аяклының хуҗасын ачыклап булачак. Ул информация именно владелец турында, нара данныйлар этләр, мәсьәләләр буенча кертелә. Базадан только государственные врачлар карый алалар. Безнең Казанда программа бара. Буның программасы город безброшенных животных һәм бесплатной стерилизации и чипирование. Ике парада менә бүре. Пародасы белән кушылган эт. Без аны урамга чыгарыйбыз, җикмибез. Тәскирә Зарипова Биектау районының Әлдермеш авылында яши. Этне урамга чыгарыр идек, тик кешегә ташланса, җаваплылыгы зур ди. Чөнки авыл җирендә бу хайванның хуҗасы кем икәнен белеп торалар. Яңа закон кертелсә, зур проблема хәл ителер дип ышана. Дачниклар җәйкене тоталар. Аннан соң кескене киткәндә этләрне ташлап калдыралар. Менә андый этләргә кирәктер. Андый этләрнең бәребер хуҗасын таба алмыйлар бит инде, кемдер ташлап киткән аларны. Алар ана була. Алар бәбиләр, ул бәбиләр алчар дитшәрне бәбиле бит инде эт. Шпиц тұқымлы Гудвинга әле еш ярым гына, хуҗасыннан башка читкә китми. Зур гәүдәле куркыныч этләр белән чагыштырганда псих кадәр генә. Фатирда торган мондый этләрне барлаудан гына хуҗасызларның соны кимер дип уйламый Гөлзәрә Шәйхетдинова. Миңа калса, бер яктан хәзер хуҗасыз этләр күбәйде. Хәзер авылларда, шәһәрләрдә йөри торган зур куркыныч этләр кешеләргә ташлана. Фатирларда торучы бәләкәй, йомшак этләргә бу нигә инде? Чипирование бу артык чыгым. Быелның 9 айында Татарстанда 9054 кешене эт тешли. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 754 очракка артыграк. Тик соңгы 3 елны карасак, эт ташлану очраклары 16%-ка кимегән. Моны стерильләштерүнең нәтиҗәсе диләр. Әмма гомумән алганда урамда этләрнең саны кимеми. 25 меңгә якын эт йөри урамда. Шулай 25 мең. Шуның әйтәбез инде 13-14 меңне тотабыз дип әйтик. 13 мең. Ямадан кала 12 мең безнең тотылмый урамда кала. Шуның 6-сы, әйтик 6 меңгә, 7 меңгә булсын әни итләр. Булар китерәләр. Гади генә әйтәм, гади генә цифрлар белән 3 балалык кайталар. Шулай бит. 3-6-18 мең. Ямадан 4-кә китсәң, тагы да күбрәк була. Шушының икесе генә үсә ди. Ямадан тапкырыйбыз да шуның баштагы цифрга кирәләр кайтабыз. Менә күпме йөрсәк тә шушында генә бирәчәкбез. Аларның артуына халык үзе гаепле ди белгечләр, чөнки кызыгып алалар да соңыннан ташлап калдыралар. Моның өчен җаваплылык юк. Соңыннан кемнедер тешләсә дә хуҗасын ачыклый алмыйлар. Яңа закон ел ахырында кабул ителеп гыйнвардан керсә дә, белгечләр этләр урамнан бер мизгелдә юкка чыкмаячак ди. Алар кире күренешкә әзерләнә. Теркәргә теләмичә халык чыгарып ташлый башларга мөмкин. Без тота башлагач инде аннан чыгып кычкыралар, бу безнеке дип, нәрсә булса инде бу безнеке түгел дип әйтәләр дә инде. Шуңа күрә бу закон безнең республикабызда булса,
бер ничә ел без проблемаларын күрәчәкбез. Бик күп кеше хайваннарын мәҗбүри теркәү итмичә урамга чыгарып аталар. Әлеге этләрне махсус теркәмиләр, ул һәр хуҗаның үз ихтыярында. Бу эш 2017 елда башланды. Ул вакытта 2800-дән артык эткә чип беркетелгән. 2019 елда 5004 аяклыга. Тик шуннан соң саннар бермә-бер кими. Мисал өчен узган ел нибары 65 этне теркәгәннәр. Шул рәвешле соңгы 7 ел эчендә республикада нибары 14 мең эткә генә чип куйганнар. 2023 елда уздырылган сораштыру нәтиҗәсендә Татарстан хуҗалыкларында 125 мең эт барлыгы ачыклана. Алары да хуҗасы әйткән мәгълүматка ышанып кына, калган 111 меңе чипсыз. Димәк, алар хакында белмиләр дигән сүз. Шушы яңа закон әлеге бушлыкны тутырырга ярдәм итәчәк. Шәһәрдә этне чиплаштыру өчен якындагы ветеринария үзәгенә алып барырга була. Ул һәр районда бар. Шулай ук шәхси клиникаларда да кабул итәчәкләр. Ишек алларына машинада килергә җыеналар. Авылдагы дүрт аяклыларга чипны язгы һәм күзгә ветеринария тикшерүе вакытында беркетәчәкләр. Хуҗалыкларга йөреп, шәхси хуҗалыклар турында бара, я булмаса башкаларга йөреп, безнең ветеринария хезмәткәрләре өйдән өйгә йөреп эшләячәкләр. Керемгә алу, дип әйтим бу очракта, ул да булса 100 сум тирәсе, һәм инде 115-120 сум тирәсе, 150 сум тирәсе булыр. Монысы дәүләт предприятие, дәүләт безнең ветеринария участоклары шулай итеп эшли. Инде эшмәкәрләргә килгәндә аларныкы бәлки 15%-ка артыграк булыр. Мәгълүматны базага кертү бушлай. Канунны үтәмәгән очракта 1 июльдән хуҗаларын административ җаваплылыкка тартырга мөмкиннәр. Димәк, күчеш өчен ярты ел каралган. Штраф 2000 сумнан 4000гә кадәр. Менә чип куелганнан соң урамда калган этләрнең хуҗаларына җаваплылык кертелмәгән. Бүгенге көндә хуҗасына җәза юк, әгәр дә аның инде эте кемнедә булса тешләнмәгән булса. Ул этен кире безнең инде приютлардан кире алып китә ала. Инде менә моннан соң безнең әгәр дә инде без хуҗасын билгелебез икән һәм аның эте инде кайда да булса йорт территориясеннән башка җиргә чыгып китә икән, әлбәттә аңа инде административ чара күрелә торган була. Белгечләр әлеге эшнең нәтиҗәсен 5-6 елдан күрергә өметләнә. Бездә бит күп бар заводчиклар бар. Безнең шул төзелеш объектлары бар инде, промышленный базалар бар. Анда бит барыбер аларның хуҗалары бу этләрне итмәячәк бит инде. Алар ничек җиргән, шул җирәчәк. Шуңа күрә бу алар бит барыбер аларның приплотлары булачак. Барыбер бу бик шундый эш, авыр эш инде. Инзилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зәйдинов, Наил Абдуллин. Адымнар.